татар мөхитен саклап калу гына түгел, үстерү, алга таба җибәрү, теге стратегик яктан төшенеп үстерү. Фәнен, гыйльми ягын, тарихын, мәгарифен, телне, әдәбиятын, bütün яклап безнең милләтне аякта тоту, безнең дәүләтчелегебез, дәүләтебез көчле булырга тиеш, дәүләтебез булырга тиеш. Чөнки моны дәүләт дәрәҗәсендә генә эшләп була. Туры сүзле, һәр вакыйгага үз фикере булган татар җанлы шәхес ул. Бу сыйфатлар каннан да киләдер мөгаен. Балачактан безгә әтияни аңлаталар иде менә, үзеңне әйбәт тот, ни өчен? Чөнки без затлы нәсел, койдан, әлбәттә, әнинең туганнары аша беләк, морзалар нәселе булганлыгы. Илнур Миргалиев әнә шундый затлы гаиләдә 5нче төпчек бала булып дөньяга килә. Башкортстанның Кушнаренко районы Якуб авылында туып, татар мөхитендә bütün гырыф-гадәтләрне белеп үсә. Кичкенәдән бик кызыксынучан булган. Мин ни өчендер балачактан ук шулай сорадым, әтия, biz җиңгәнбез урысларны, урыслар безне җиңгәнме дип, балачакта хәтерлим әле. Ул әйтә, юк, алар безне җиңгән. И мин шуннан соң кызыксынып киттем, ул вакытта булгарчылык әйтәләр. Идел Булгары гына, Казан ханлык алтын урдалар әлбәттә ул турыда бик теге сөйләү юк. Әмма теге абызлар хәрәкәте безнең якта бик көчле булган, дин өчен китеп үзләрен дингә биреп яшь егетләр. Бу милләт безнең үлмәгән бит, ниндидер дип кызыксыну. Мәктәпне тәмамлагач, Уфа педагогик институтының тарих факультетына керә. Аннан Казанда аспирантурада белем ала. Шул ук вакытта төрле мәктәпләрдә тарих укыта. Соңрак 7нче лицейда директор була. Ә бердәм дәүләт имтиханнары чоры җиткәч, Мәгариф министрлыгында махсус бүлекне җитәкли. Безнең Казаныш дип әйтәсем килә инде ул вакытта бердәм республика имтиханы татарча. Ул татар теле буенча гына түгел, ә фәннәр буенча да иде. Бер унлап китап чыгарганбыздыр, бик каты эшләгән идек шундый. Ул теге татар йөзле булсын дип эшләгән идек, мәсәлән, пропуск ясыйлар зур. Сүзлектә пропуск дип тәрҗемә ителгән. Уйлап чыгардык, шундый рөхсәт кәгазы дип, шундый шикелле рөхсәт кәгазы дип китабын бастык. Ул берничә ел булды, кызганычка каршы соңыннан аны бетерделәр. Хәлбуки ул системага бернинди зарар да китерми, системаны бозмый да иде. 2006 елдан Мәрҗани исемендәге тарих институтында Алтын Урда чорын өйрәнүче үзәкне җитәкли. Шунысы аяныч, озак вакыт бу чорга игътибар бирелмәде. Йырткычлар дәүләте дип кенә тасвирладылар. Ә бит бу 300 елга сузылган тарих. Монархия дәүләте, ягъни монарх булган беренчеледә. Һәм ул теләгәнен эшләмәгән. Военный демократия шикелендә булган. Ниндидер карарларны Корылтай кабул итә. Хан үзе генә булай эшли алмаган. Бу кешеләр шүлмәгендә ясаган, тимерчелек белән дә шөгыльләнгән, акчасын да баскан, шәһәр дә төзегән. Аннан соң әйтергә кирәк, 150-200 шәһәре бар. Димәк, шәһәр культурасы булган. Төп урта гасыр тарихын инде җыелган Оксфорд университеты белән бергә эшләнгән, анда презентация булган, Золотая мировой история. Монда 44 автор без моны эшләп чыктык. Бу инде бүгенге көндә Алтын Урда буенча иң яхшы китаптыр дип әйтә алабыз, инде берләштереп эшләнелгән. Моннан тыш тагын журнал чыгаралар, халыкара форумнар үткәрелә, роликлар, видеолар төшерәләр, фундаменталь тарихта язылган. Моңа өстәп Алтын Урданы өйрәнүчеләрнең халыкара ассоциациясе төзелгән. Илнур Миргалиев заманында Уграда туру датасын федераль дәрәҗәдә бәйрәм көне итеп билгеләүгә каршы чыгучылар арасында булган. Каты бастырып алмакчылар иде. Biz инде әлбәттә каршы чыктык. Без стояние на реке Угры әлбәттә булган факт, һәм аны күтәрергә кирәк. Әмма біз әйттік, әйдәгіз ул Калуга регионда гына калсын, региональный. Федераль ясагач ул, демәк ки, дәрслекләргә керә, менә һаман татарны җиңдек, анда җиңү булмаган бит. Ул бит җиңү памятный дата, ул сугыш булырга тиеш. Анда сугыш булмаган, анда бер-берсенә ике гаскәр каршы торганнар. Явыз Иванга бик күп шәһәрләрне җимергән Аксак Тимергә һәйкәл куюның никадәр кирәкмәс эш икәнен дәлилләп чыгучылар арасында да ул. Ә менә Улуг Мөхәммәдне хөрмәтләү зарур ди. Теләгән идек инде бер паркны татар тарихына тулысынча багышларга. Идеялар бик күп иде анда. Виртуальный хан дәүләте йортысыннан куеп, тронын куеп, мәсәлән, без моны бик тырышып караган идек. Безнең тәкъдимнәр күп булды инде дәүләткә, кызганычка каршы безне бик ишетеп бетермиләр. Бай тарихыбызны халыкка таныту буенча идеяләре күп аның. Язучыларга сюжетлар биреп булыр иде ди ул. Сейф сарайының Сөһәйл вә Гөлдерсен әсәре буенча спектакль куеп була. Мәктәпләрдә татар тарихына урын бирелмәгән вакытта тарихыбызны башка алымнар табып өйрәтергә мөмкин. Тарихны укыган саен беләм дип әйтеп булмый. Һәр вакыт бер адым алга, ике адым артка
әзер булырга кирәк, чөнки фикерләр һәрвакыт үсә, дискуссия, мәсәлән, һәрвакыт дискуссия бара. Хәленнән килсә, архивта яки китапханәдә башын да чыгармыйча утырыр иде. Татар тарихына гашыйк ул. Аны яратырга кирәк бит профессияңа. Ул теге бәхет дип бит бөтенесе бәхетле булып тырыша, әмма ул да бит менә тормышта тыныч, бәхетле булу өчен яраткан эшең белән шөгыльләнергә тиешсең. Фән ул шундый бер казына китә кеше бик үзенчәлекле әйберләр дип әйтик. Илнур Миргалиевның буш вакытындагы шөгыльләре дә тарих белән бәйле. Әйтик, бакчасында бер почмакта музей ясаган. Хатыны Диләрә дә уку агарту эшендә, мәктәптә инглиз телен өйрәтә. Аларны уртак дуслары таныштырган. Инде 19 ел бергә. Безнең өчен дә миллилек тә әһәмиятле, татарча сөйләшү әһәмиятле. Ике якта буларны аңласа, әлбәттә, җиңелрәк була. Көчле рухлы, шын терәк булырлык гаилә башлыгы ул. Балаларга да бик яхшы үрнәк булырлык. Таләпчән дә булырга мөмкин ул балаларга. Йомшак күңелле дә, җыр телле, шаян телле дә булырга мөмкин. Гомумән әйткәндә, ул бик бала, гаилә җанлы кеше ул. Әти бездә таләпчән дә була ала, йомшак та була ала кайчан кирәк. Ул безне төрле җирләргә ярата, йөртәргә, күп әйбәт киңәшләр бирә һәм без аның белән горурланабыз. Әти бездә бик юмарт, ул бернәрсә дә җәлләми. Якында гына татар бакчалары булмау сәбәпле балаларын еракка йөрткәннәр. Хәзер дә татар мәктәпләрендә укыйлар икән. Димәк, Илнур Миргалиев татарлыкны гаиләдә дә саклый, фән ягыннан да татар мөхите тудыруга өлеш кертә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.